Милләтебезнең өстендә булган бу шул зур илаһи вазыйфаны без үтәп барганда, үзебезнең туган телебездә сөйләгәндә, татар телендә сөйләгәндә, безне күп милләтләр аңлый. Күп милләтләр аңлый һәм алар рәхмәт әйтәләр. Һәм шуны без кадерләргә тиешбез. Һәм алга сөрергә тиешбез. Һәм шул ук вакытта бер мәсьәләне дә әйтеп үтәсем килә, татар милләтеннән булган кеше, хәтта татарча белмәсә дә, аның рухи халәте татар. Татар күпме генә, нинди генә башка телләрне өйрәнеп, ул телләрдә гомер буе сөйләшеп, шушы телләрдә сөйләшеп үлеп китсә дә, ул татар булуыннан туктамый икәнлеген үзе аңларга тиеш. Татарның татарлыгын аның дөньяга килгән мизгелендә Аллаһ Тәгалә биргән инде. Аннан соң тагын бер әйберне дә әйтәсем килә. Хәзерге көндә шушы иң беренче булса, тел, нинди телдә сөйләшә, шул тел, шушы милләттә санарга тиеш дигән шундый шикле, бәхәсле фикерне алга сүрүчеләр бар. Аң агаһ булсыннар иде. Бигрәк тә менә туганнары үзләренең оныкларына, татарча белмәгән оныкларына аңлатсыннар иде. Без дөрестән дә татарлар икәнлеген. Синең татарча белмәвең, синең инглизчә, французча яки анда төрекчә яки гарәпчә сөйләшеп татарча белмәвең сине татар түгел итми икәнлеген. Мисал өчен, гарәп илләрендә, шул ук Согуд Гарәбстанында борынгы вакытларда китеп, хәзер инде үзләренең телләрен онытып бетергән безнең милләттәшләребез бар. Ул бит татар булудан туктамый. Ул бит татар булып кала бирә. Шулай ук Австралиягә киткәннәрнең бер өлеше белә, бер өлеше белми. Шуңа күрә менә безләргә, безләргә әгәр дә шушы әйбер бер кагыйдәне аңларга тиешбез. Татар кешесе ул хәтта телен белмәсә дә ул татар. Ник дисәгез, ул рухи халәт, ул кан, ул безнең нәселебез, ул безнең генетик кодыбыз, шуны онытмаска кирәк. Һәм инде әгәр дә берәрсе шикләнә икән үзенең кем, кем, кем икәнлегендә, менә шулай була бит инде кайбер вакытта, мин татар микәнлегемдә шикләнәм дип куя икән, аңа җавабын әйтәсем килә, син татар. Син татар. Шикләнмәгез. Шик-шөбһәне бөтен сезнең үзегезнең милләтегезгә элемтәгез, милләтегезгә нисбәтегезгә шик-шөбһә салган урында мин сезгә шиксез җавап бирәсем килә, син татар. Шуны истә калдыр. Шуны истә калдыр да үзеңнең тормышыңны яхшырт, безнең милләтебезгә хас булган күркәм сыйфатлар белән сыйфатлан, безнең күркәм безнең милләтебезгә хас булмаган тискәре сыйфатлардан мәңгегә арын. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Амин. Һәм шушы сез әйткән сүзләрне, шушы фикерләрне инде безнең быел 30 сентябрьдә, дөресрәге сентябрь аенда билгеләп үтеләчәк җан исәп халык санын алуда да искә төшереп, шушы сүзләрне йөрәк аша гына түгел, әмма безнең хисләребездә генә түгел, ә чынбарлыкта расласак, тагын да урынлы булыр һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан инде үзебезгә йөкләнгән, сез әйткәнчә, илаһи шушы миссиябезне без үтәгән булып чыгабыз. Шулаймы, хәзрәт? Шуның белән без үз шушы миссиябезне үтәвебезне дәвам иткән булабыз. Без процесста булачакбыз. Әйе. Ник дисәгез, моннан соң безгә дәвамлы була. Әйе, ник дисәгез, моннан соң безгә киләчәк башка төрле вазгыятьләр, башка төрле авырлыклар килүе ихтимал, башка төрле обстановкаларда калуыбыз ихтимал. Боларның һәммәсенә безнең җавабыбыз булырга тиеш. Безнең, Аллага шөкер, милләтебез бик шундый бөек милләт. Безнең милләтебез дүрт язуны үзенең теленә тәшкил, үзенең теленә яраклаштырган милләт. Без рун хәрефләре белән дә яза белгәнбез, иероглифка охшаган хәрефләр белән дә яза белгәнбез. Без гарәп хәрефләрен дә үзебезгә хезмәткә куйганбыз. Без латин хәрефен дә үзебезгә хезмәткә куйганбыз. Хәтта латин хәрефендә Коръән тәфсире дә кеше язып калдырган бер шундый мәгълүмат та бар без минем кулымда дип әйтик инде. Һәм инде кирилл хәрефендә дә тулысынча безнең кагыйдәләре белән тел формалашкан. Шуңа күрә бу безнең милләтебезнең зиннәте, бу безнең милләтебезнең кимчелеге түгел. Безнең милләт бөтен галәмгә тәртип сала ала торган милләт һәм дә бөтен галәмгә күп серләрне ачып бирә ала торган милләт. Безнең халкыбызның дин тотуына таянып, хәтта татар халык әкиятләрен генә алсаң да, безнең халыкның бөек һәм бик зур дәрәҗәдә аң белән бик зур дәрәҗәләргә ирешкән милләт икәнлегенә дәлил булып тора икәнлеген белеп торсак иде. Менә шулай.